Аллах сезнең тышкы кыяфәтегезгә дә, байлыгыгызга да карамый. Ул сезнең йөрәкләрегезгә һәм кылган гамәлләрегезгә карый дигән Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлям. Аллах тарафыннан бүләк итеп бирелгән сәләтне дә дөрес итеп куллану бурыч, һәм ул безнең ихтыярда. Үзебездәге белемне башкаларга тапшыру, үзебез күргән гүзәллекне күрсәтә, Аллах бар иткән могҗиза нигъмәтләргә игътибар юнәлтә белү, булар барысы да Аллаһның рәхмәтенә илткән юл. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүгенге хәзинәбез Гөлназ һәм ул студиябездә кунакта. Гөлназның куллары чын мәгънәсендә сокланырлык рәсемнәр тудыра. Һөнәре буенча ул дизайнер. Бүген Гөлназның үзе һәм тормыш юлы белән якыннан танышырбыз, иншаллах. Ассаламу алейкум, Гөлназ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Гөлназ, инде күреп торабыз, син тапшырыбызга кунакка буш кул белән генә килмәгәнсең. Димәк, инде без бүген мастер-класс эшләячәкбез, шулай бит? Мастер-класс ясыйбыз. Менә бу эштә Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме ясалган һәм уртада инде Аллаһ сүзе язылган. Без аны золочение техникасында, русча әйткәндә инде, татарча инде ул алтыннан йөгертелгән техникада ясаячакбыз. Аллага тапшырып башлыйк. Әйдәгез Эш башлыйбыз. барышында инде сөйләшербез шушы эшләр Алла турында. теләсә әйдәгез. Нәрсәдән Башта башлыйбыз инде әле? без кисточка алабыз. Мин сезгә әзрәк кечерәген бирәм. Һәм менә шушы клейны без сылап чыгабыз менә буш урынга инде Аллаһ сүзенә. Аха. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Башта мин күрсәтеп җибәрим әйдәгез сезгә. Яңадан яңа һөнәрләр өйрәнәбез. Шулай әкрен генә. Бу әле рәсем ясаган Бу шикелле рәсем тиз генә ясалган, түгел әле, шулай бит? Әйе, бу вакытны күп ала инде. Әле кипкәнен дә көтеп торырга кирәк булачак. Монда инде клей кипкәнче дип ашыгырга кирәк түгел, киресенчә, шулай бит? Әйе, Клейның кибеп беткәнен көтәбез. көтәбез. Алайса начар менә бу алтын паталь дип атала инде ул. Ул начар ябышачак. Аннары эшебез барып чыкмаячак. Менә мин сезгә дә монда куям. Сез эшләп карагыз. Менә бу әлиф хәрефен язып карагыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кырыларына чыгармыйбыз. Кырыларына чыгармыйбыз, әйе, күбрәк алырга да ярый клейны. Аха. Курыкмагыз. Көн сайын мондый эш эшләү эшләнер. насыйп булмаган әле. Менә хәзер инде өйрәнәбез. Әкренләп бик кызыклы эшкә охшап тора. Һәм инде Гөлназ, менә эш барышында сорап китәсе килә, шушындый һөнәргә ничек ирештең дип әйтикме? Нәрсәдән башланды гомумән эш? Менә мин бу эш белән 2 ел шөгыльләнәм. Белемем буенча дизайнер, интерьер инде. Декретка чыкканчы бераз эшләп тә алган идем мин шул өлкәдә. Әмма дә ләкин инде балалар тугач, андый теге зур проектлар алырга теге вакыт күп кирәк. Шуңа күрә инде мин барыбер күңел иҗатка тарта. Нәрсәдә булса эшлисе килде инде минем. Һәм менә шул вакытта улым яңа балалар бакчасына йөри башлады, татар. Һәм анда инде бүлмәләрне бизәргә кирәк иде. Мин инде ул эшкә алындым. Һәм бүлмәләрне матур итеп татар милли орнаментлары белән бизәгәч, анда эшли торган тәрбияче апа, син рәссаммы әллә дип инде кызыксына башлады. Миңа бер шамаил ясап бир әле матурым диде инде. Фидалия апа, менә шулай минем башланып китте. Ул миңа көч бирде инде, үз-үземә ышаныч бирде. Аңа хәтле инде мин теге ничектер сомневаться итә идем инде. Әйе. Барып чыгырмы, юкмы дип. Шуннан соң инде менә шул эш башланып китте. Димәк, инде синең бу эшеңдә балалар бакчасы бик зур роль уйнаган, шулай бит? Декретта. Декрет. Декрет ялыда инде. Әйбәт чыга сезнең. Димәк, минем әзрәк булса да осталыгым бар. Осталыгыз, әйе, бар сезнең, бик яхшы чыга. Шулай итеп, моның бөтенесен буя бетергә кирәк булачак. Бөтенесен буя бетергә кирәк. Буш урыннар калырга тиеш түгел. Мин менә клейга әзрәк краска да салдым, теге күренеп торсын өчен инде. Төсе аерылып торсын өчен. Бераз саргылт төс биреп тора ул менә. Яхшы. Гөлназ, менә инде балалар бакчасын бизи дип әйтеп киттең, шулай бит эшләрең. Тагын нинди биналарны бизим икән? Күбесенчә инде менә бу эшләрне минем өйләргә алалар, офисларга алалар инде.
Менә Зеленодольскта хәзер яшибез, андагы мәчеттә заказ бирделәр, анда да менә эшләнмәләрем Алла теләсә булачак тиздән. Димәк, инде синең кул эшләрең бик күп кенә урыннарны бизәп, Бизиләр, заказлар бар дигән сүз, шулай бит? заказлар күп. Менә Казанда, Мәскәүдә, Ульяновск, Пенза, Саратов, анда бик күп шәһәрләргә китте. Инде иң ераклары менә Казахстан белән Югары Штат Америкага да китте инде. Анда да эленеп торалар, әлхәмдүлилләх, Инде бизиләр. матур гына килеп чыга кебек, Гөлназ. Әлхәмдүлилләх. Гөлназ, менә бит инде дизайнерлар безнең шактый хәзер, шулай бит. Ә менә әле шамаилләр, ясаучылар сирәк кебек. Менә бу эшкә ничегрәк, нинди ният белән алындың? Ниятләрем берничә инде. Иң зур максатым ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә. Һәм дә инде менә шушы эшләргә карап, кешеләрнең күңелендә җылы, матур хисләр уяту ислам диненә карата инде. Һәм алар менә ешрак Аллаһны искә алсыннар, телләре белән дугалар укысыннар, зикрләр әйтсеннәр, Аллаһка мактау сүзләре әйтсеннәр, күңелләре белән ислам диненә якынрак булсыннар өчен инде иң зур ниятем. Үзем өчен дә инде ул бик файдалы эш, менә көндәлек тормышта, көндәлек мәшәкатьләрне әзрәк онытылып торырга, ул миңа күңелемә рәхәтлек бирә инде менә шушы эш. Тынычлану аласың инде, Тынычлану шулай бит? алам, әйе. Субханалла, Гөлназ, ниятләрең бик изге, инде уңышлар насыйп булсын дип, Амин, рәхмәт. буя бетердек кебек. Буя бетердек кебек, әйе. Хәзер менә бу җирләрне карап чыгабыз. Хәзер инде Хәзер инде киптерәсе генә кала. Бераз гына көтәбез. Бераз гына көтәбез. Һәм Аннары инде иң мөһим мөһим эшкә тотынабыз. Иң кызыклы эшкә инде ул. Менә безнең клей кипте инде хәзер. Клей кипкәч, менә бу патальны без менә монда ябыштерәбез әкрен генә. Шулай кәгазь ярдәмендә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Төшереп җибәрәбез без аны. Менә шулай ябыша, әйе. Әкрен генә. Калган җирләргә дә менә шулай патальны тигезәбез. Анда инде игътибарны читкә юнәлтмәскә Әйе, кирәк. монда Бик игътибар белән генә. игътибар белән генә, әкрен генә, ашыкмыйча. Шулай итеп җибәрәбез. Дөрестән дә бу балалар йоклаганда гына эшләнә торган эш. Әйе, тынычлык кирәк моның өчен. Тынычлык һәм инде бары тик игътибар, бары тик шушы картинада гына булырга тиеш. Шулай бит, Гөлназ? Менә хәзер монда калмаган җирләренә дә без паталь тигезәбез. Һәм инде иң кызыклы Моментка якынлашабыз. Опа, менә чыпта китте әле. Андый вакытларда була, бернинди куркыныч юк, без аны аннары нитәбез. Аерым ябыштырып куя алабыз. Тыңламаган очраклар да бар, шулай бит? Әйе. Хөрмәтле тамашачылар, монда сөйләшергә куркыта. Менә булды. Монда бер хәрәкә калды. Менә булай гына да итәргә була инде. Кирәгенә. Кулларга кул белән эшләп булмый, шул кулга ябыша. Үзе дә бик юка, шулай бит? Үзе дә бик юка, йыртылырга мөмкин. Менә монда әлифнең бер кырые гына калды. Хәзер иң кызыклы момент. Сезгә дә бирәм кисточканы, сез дә итеп карагыз. Менә шулай. Узабыз кисточка белән, курыкмагыз, каты итеп басырга кирәк. Монда инде хәзер басырга басырга кирәк каты итеп, әйе. Ә моның инде кирәкмәгәннәре кубып төшә хәзер. Кубып төшә. Клей сыламаган җирләрдә һәм искиткеч матурлык була. Шунда бик кызыклы. Һәм менә шушы язуның әле менә булай итеп туганын уйламастайык. Бик мавыктыргыч инде бу, үземә дә бик ошый. Озагын күргә бигрәк тә рәхәт, шулай бит, Гөлназ? Әйе, әйе. Менә шулай Аллаһ исеме булды. Аллаһ сүзе. Курыкмаска кирәк, каты итеп кисточка белән
читтен узырга кирәк. Ябышмаган Ябышмаган Җирләр- урыннарын инде кабат ябыштырырга була. Кабат ябыштырырга була инде. Менә бу рәсемнәр кайбер кешеләр уйлыйлар инде, өйләренә элеп куябыз да, бу шамайлар безне сихердән дә, шайтаннан да саклый дип уйлыйлар. Мин һәрвакыт кисәтеп киләм сораучы кешеләргә. Бу эшләр берничек тә сезне андый бәла-казалардан да саклый алмый, бары тик Аллаһ Тәгалә һәм аңа ышану гына саклый ала. Дога иң мөһиме. Бу эшләр инде безгә Аллаһ Тәгаләнең барлыгы турында искә төшереп тора, берлеге турында, һәм инде ебезне бизи. Үзеңнең дингә килүең ничегрәк булды микән? Гаиләдә үк дини тәрбия алдыңмы, әллә инде тора бара килдеме ул сиңа? Безнең инде гаиләбез дини, гаиләдә тудым, әти-әниемә бик зур рәхмәт әйтәсем килә моның өчен. Кичкенәдән үк алар миңа Аллаһ Тәгалә турында сөйләделәр, аңлатып килделәр, бергә инде менә шул намаз да укыйдык. Аннары инде үсеп җиткәч, мин инде үзем менә шул ул бит ничек баштарак теге шундый кичкенә генә бертек шәшәләр, әти-әниләр. Ул аннары үзе үсеп чыга. Әгәр дә инде су сибеп торсалар, әти-әниләрдән дә күп әйбер тора. Һәм Аллаһ Тәгаләдән инде. Һәм үзебезнең балаларыбызга да, 2 улым бар минем, аларга да без ирем белән шушы дини ислам кануннарына нигезләнгән дини тәрбия бирергә тырышабыз, Аллаһ турында сөйлибез, дугалар өйрәнәбез. Аннары киләчәктә аларның да менә шушы матур чәчәк балкып үсеп чыксын өчен дип инде. Менә шушындый мөһим, зур эшеңдә гаиләң ярдәм итәме? Әлхәмдүлилләһ, ирем ярдәм итеп тора. Баштарак инде тәнкыйть күзлегеннән караган булса да, хәзер инде балалар да карый, әгәр дә инде менә шундый срочный заказлар булса, ярдәм итеп тора. Нәкъ шушы урында, хөрмәтле тамашачылар, Гөлназның тормыш иптәше Азатның да фикерләрен белеп китик әле. Ну, изначально, да, к этой деятельности я отнесся критично, потому что думал, что не будет хватать времени, наверное, на детей, на семью. Но затем со временем, наверное, стал понимать, что она увлечена этим, и решил помочь, поддержать. Много раз общались и пришли к тому, что она должна заниматься этим как можно более автономнее, потому что у меня есть своя работа. У нее есть своя работа, но это должно быть не в ущерб как бы семье, домашним каким-то заботам, воспитанию детей. Гөлназ, замана хатын кызы бит инде ул тик кенә утырмышла бит. Һәрберебезнең яраткан эше бар, шөгыльләнергә тырышабыз, үзебезне камилләштерергә тырышабыз. Һәм менә гаилә белән эшне бер тигез алып барып буламы? Гомумән, гаилә хатын-кыз өчен беренче урындамы? Беренче урында булырга тиеш дип саныйм мин. Һәм инде менә баланс дигән әйбер бар. Без инде беренчедән мөселман хатын-кызы Аллаһ Тәгалә безне нәрсә өчен яраткан? Аллаһ Тәгаләгә табыну өчен. Башта менә шул якны баланста тотырга кирәк. Аннары инде без хатын-кыз, иребезгә яхшы хатын-кыз булырга тиеш, әти-әниләребезгә яхшы кыз бала булырга тиеш, инде балаларыбызга яхшы әни. Менә шул түгәрәк берничә делениягә бүленә бит инде. Менә шушы һәрбер өлкәдә, әгәр дә без барысында эшләсәк, безнең тормышыбыз яхшы була. Иҗат бит инде ул хатын-кыз өчен дә бик мөһим әйбер. Һәм инде менә ул шушы балансны тотырга мин әле өйрәнәм генә. Алга таба инде бар яктан да булырга тырышачакмын, Алла теләсә. Шулай булсын, Гөлназ, гаиләгездә дә тынычлык булсын, эшләрең дә гөрләп барсын, һәм гармониядә булырга насыйп булсын, һәм инде менә шушындый матурлык белән барыбызны да сөендереп торсаң иде. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Амин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кыенлыклар тудырмагыз, киресенчә җиңеләйтегез. Исламга карата нәфрәт уятмагыз, яхшыны сөйләгез диелә хәдистә. Яхшыны сөйләү, яхшыны эшләү, яхшыны күрү – булар барысы да чын мөселманга хас күркәм сыйфатлардыр. Һәрберебезгә шул сыйфатларга һәм алар аша Аллаһның разыйлыгына, рәхмәтенә ия булырга насыйп булсын иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.